Исәнмісіз эфирда 2018 елның бірінші яңалыклар чыгарылышы. Ұзақ яллардан соң студиябызда сезне мен Роза Хабибуллина сәламлем, алга таба төп темалар турында. Синоптиклар кар вәгъдә итә. Коммуналчылар юлларны вакытында чистартып өлгерәме, Гүзәл Шихапова ачыклады. Чаллыдагы Рак победим иҗтимагый оешмасы Россия президенты грантына лаек булды. Акчалар нәрсәгә тотылачак? Дакар ралли марафонының 3-нче этабы тәмам. Шәһәрдәшләр нинди уңышлар белән куандыра? Синоптиклар алдагы көннәрдә кар вәгъдә итә. Шул арада коммуналчылар юлларны кардан чистартыр өчен тәүлек буена эшли. Көн саен Чаллы урамнарына 75 берәмлек техника чыга. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Узак яллардан соң бүген күпләр өчен беренче эш көне. Урам себерүчеләр яллар аркасында ишек алдында торган машиналар пар чистартырга комачаулады ди. Все вручную чистишь. Как трактор поедет, что он здесь уберешь, машины стоят. Вот смотрите, сколько машин стоит. Они вообще не уезжают отсюда. Как тут убрать-то? Что можем, руками убираем. Нигездә шәһәрдәшләр йорт яннарындагы территорияны җыештырмыйлар дип зарлана. Моның өчен идарә итүче оешмалар җавап бирә. Машина йөртүчеләр исә киресенчә төп проспектларда, башка урамнарда чиста дип билгели. Даже в ЖЭКах, вот в ЖЭКе и то у подъездов не чистят, абсолютно не чистят. Плохо работают, плохо. Юллар чиста, без канагат эшләүләр буенча монда да менә подъезд төпләрендә чиста безнең. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре тәүлек буена эшли. Проспектларда җыелган карны махсус полигонга азаталар. Техник артыннан калган карны көрәкләр белән чистарталар. Башкарма комитетта урамнарны һәм ишек алларын тикшереп торалар. Кичә 400-гә якын ишек алдын тикшергәннәр. 28 очракта ишек аллары сыйфатсыз җыештырылган яки карны вакытында чистартмаганнар. Сегодня также сотрудниками исполнительного комитета проводился объезд территории некоторых управляющих компаний, от которых не поступала информация по уборке снега. Также выданы замечания. Особо злостным нарушителям выписываются протоколы по статье 3.6 КПРТ «Нарушение правил благоустройства». Шәһәрдәшләр транспорт һәм элемтә бүлегенә идарә итүче оешмаларга автомобиль юллары предприятиесенә мөрәҗәгать итә ала. Үз чиратында шәһәрдәшләрдән машиналарын проспектларда калдырмавын һәм кар чистарту графигына игътибарлы булуларын сорыйлар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген узак яллардан соң беренче эш көне гадәттә шәһәрдәшләр чыршы һәм наратларны 13 гыйнвардан соң искечә яңа елны каршы алгач ташлый башлый. Агачларны утилләштерү белән шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы шөгыльләнәчәк. Жилой квартал мәгълүмат порталы хәбәр итүенчә, 31 гыйнварга кадәр чыршыларны Идел буе экологик компания территориясендә дә кабул итәчәкләр. Ул автосборочный проезд 29-63 адресы буенча урнашкан, яңа ел бизәкләрен махсус контейнерга ташлап булачак. Бәйрәм каникуллары хәвеф хәтәрсез генә узмады. 31 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр янгын сүндерү коткару отрядлары 84 тапкыр чакыруга барган. Бер үлем очрагы теркәлгән. 3 гыйнварда яңа шәһәрнең 7 комплексында 67 яшьлек Ират плитә янында пешә. Җәрәхәтләрдән фатирында ук вафат була. Республика буенча исә берничә ире янгын очрагы теркәлде. 3 гыйнварда Олы Шилнәдә мунча яна, бер тәүлектән исә Калмаш авылында йорт яна. Тукай районында янгыннар моның белән генә тәмамланмый. Площадь пожара составила 120 квадратных метров. Строение дома застраховано. Пострадавших, погибших не допущено. 6 января в поселке Сахоза, Татарстан, от воздействия огня пострадал жилой дом. Площадь пожара составила 65 квадратных метров. 6 гыйнварда Минзәлә районында торак йортта иртәнге 7-ләр тирәсендә бөтен тәрәзәләрдән чыга башлый. Янгын сүндерүчеләр килгән җиргә түшәм ишелеп төшә. Эшкә кереп булмау сәбәпле утны тәрәзә аша сүндерәләр. Коткаручылар 15 һәм 5 яшьлек малайның һәм 43 яшьлек Иратның үле гәүдәсен таба. Янгынның сәбәбе электр җиһазларын дөрес кулланмау дип фаразлыйлар. Как выяснилось, вечером хозяйка дома ушла на работу, а в доме оставался муж с 2 детьми. Гибели людей способствовало состояние сна, удаленность объекта пожара от других жилых домов и, как следствие, позднее обнаружение и сообщение о пожаре. Причина пожара устанавливается. Коткаручылар бәйрәм чараларында да хукук бузучылар бар иде ди, аеруча пиротехника кулланучылар кагыйдәләргә буйсынырга теләмәгән. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Шолыдағы «Рак победим» иштимагый ұйышмасы Россия Федерациясы президенті грантына лойық болды. Бүлінген оқшалар екінші сулыш деп аталған социаль-психологик ярдәм көрсету үзәгенә тотылачак. Биредә яман шеш белән көрәшүчеләр шөгыльләнә, үзәктә узган елда 1000 пациент исәптә булган. Проект онкологик авыруларга социаль активлыкларын арттырырга ярдәм итә. Аның кысаларында белгечләр белән индивидуаль консультациялар, пациентлар һәм аларның якыннары өчен махсус төркемнәрдә шөгыльләнү мөмкинлеге, авыруларның туганнары өчен мәктәпләр, иҗади остаханәләр эшли. Проектта элек онкология белән авыручылар яман шишне ничек җиңүләре турында сөйли. Февраль айыннан Чаллы мәчетләрендә татар телен өйрәнү курслары ачыла. Әлеге укуларга теләгән һәркем йөри алачак. Язылу өчен үзегезгә уңайлы мәчеткә мөрәҗәгать итә аласыз. Яңа шәһәрнең 2нче комплексындагы Ак мәчеттә татар теле дәресләре 2 февральдә башланып китәргә тиеш. 2 февральдан безнең мәдрәсәбездә татар тел дәресләре башлана. Монда инде кайберләр килә. Иске татар язуы дип. Әмма инде безнең бу була сөйләм телен өйрәтү буенча курслар була. Аны безне укытачак минем Чаллы педагогия университетының доценты, филология фәннәре кандидаты Ринал Исмагил улы Хазиев укытачак. Инде аның беренче генә түгел, безнең мәдрәсә белән 20 ел эшли. Бу эштә аның тәҗрибәсе дә бик зур, һәм инде үзенең дә инде тырышлыгы да зур. 6 гыйнварда Перу башкаласы Лима шәһәрендә Дакар узышының 40-нчы марафоны старт алды. Бүген узышларның 3нче этабы тәмам. Шолдан КамАЗ-мастер командасы алдынгы урында, әмма җиңү җиңел генә бирелми. Безнең пилотларга нинди авырлыклар аша узарга туры килә? Киләсе сюжетта. Чаллы КамАЗлары 2нче махсус участокта күп вакыт югалтты. Антон Шибалов кымда батты. Аңа ярдәмгә Дмитрий Сотников экипажы ярдәмгә килде. Раза два вставали, ну там бывает, что на большом давлении где-то заскочили, тоже стояли. Потом попали вообще в одну воронку. Там у нас здоровый вертолет стоит прям, несколько километров. И просто оттуда выехать просто, очень сложно, непросто. Я прям уже там на 7-й вверх там пытался заехать, а она вверх идет, обрезает. И она тухнет, уже переключиться никак там. Айрат Мәрдиев экипажы тауны кичкәндә юлына джип чыга. Аны узам дигәндә йөк машинасы крыга әйләнә. Бивуакка кайткач машинаны торгызыр өчен механикларга тырышырга туры килә. Начали выходить правее и уже по косогору, так сказать, по-джиповски хотели перевалить дюну. В принципе, все шло нормально. Я понимал, что делаю. Все, начали переваливать, и уже практически перевалили, и машина просто закусилась. Немного не хватило хода, конечно. Если бы был чуть больше, наверное, ход, за счет букса бы, наверное, песок сорвало и, наверное, спустились бы. Дакар 2018-дә иң яхшы нәтиҗәләрне Эдуард Николаев экипажы күрсәтте, әмма узышларның 2нче этабында авырлыклар да була. Постарались проехать как надо, а засуетились, и Женька не проверил взятие точки. Да, и мы уже на финишную прямую выехали. Едем, и Женька говорит, точку не взяли, и все, быстро развернулись, доехали, точку взяли, и с лапрайсом. Ну и сегодня все-таки жесткие дороги, камней много. Дакарның 3нче этабында Эдуард Николаев һәм Айрат Мәрдиев экипажлары 2нче һәм 3нче булып килде. Хәзер йөк машиналары классификациясында Эдуард Николаев беренче. Чаллының калган 3 экипажы күп вакыт югалтты. 3 этап нәтиҗәләре буенча Дмитрий Сотников 10нче, Айрат Мәрдиев 16нче, Антон Шибалов 17нче. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Бүгенге гамнашулар яңалыклар белән кызыксаныгыз, сау булыгыз. Продолжаем праздновать рождественские скидки в корпорации «Центр Селдом». На большой холодильник скинули 2500, отдаем за 15 555. Корпорация «Центр Селдом». Все как для своих. Успей купить квартиру за 1 730 000 рублей в жилом комплексе «Крылатый». Телефон в Челнах 78 24 32. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб. А на куртки и пальто гигантские скидки. Плюс пуховик в подарок. «Зима». ТЦ Палитра, 3-й этаж.